Эшлекле сәфәр исә юл уңайындагы Кайбыш районында башланып китте. Монда Васил Шейхразиев Кайбыш районы Хуҗа Хәсән авылында урнашкан Тау иле Крәшен татарлары музеенда булды. Музей 2020 елның 2 октябрында ачылган иде. Нигезләүче һәм төп иганәче Хуҗа Хәсән авылында туып, хәзерге вакытта Казанда яшәүче төбәк тарихчысы, Хуҗа Хәсән авылы тарихына багышланган китап авторы Вячеслав Данилов. Аңа финанс яктан улы Эмиль Данилов һәм Кайбыш районы җитәкчелеге ярдәм иткән. Күп кенә Крәшеннәр үзләренең тарихын белмичә, без күптән Крәшен булганбыз. Әле Татарстанда православие кергәнче үк, Киевская православие кергәнче үк без монда инде православие динендә булган дип сөйләүчеләр бик күп. Бу барча дөрес түгел, алар үз тарихларын белмиләр. Шуның өчен аларга метод дип иткәнем, тәкъдим итәм сезнең ашанда Мәскәүгә барып, Кыргада архивына кіріп, 350 фондны izlәп тапсыннар, анда бөтен авыллар язылган. Кайчан шукынган, кем шукындырган, шукынган исеме ничек булган, шукынганнан соң инде исем кушканнар, нинди ширкәгә бер киткәннәр, барысы да язылган. Шулай итеп, мин үземне максатымны куйдым. Бу сүзләрнең әти айдан гына ишетәдем. Мин инде бу архивга барып үзем ингәштән, халык тамына белсен, безнең милләтебез бердән булсын, бергә булсын, авырларны бергә кичәсен өчен татарларда, Мишәридә, Крәшенедә, Типтәридә без барысы татарлар. Без башка ни түгел, бер нәрсәгә аерга ярамый. Шуларны барсында менә шу задачаны беренче юнәлеш иттереп алып, музейны шуның өчен салдым.